Оргамак от спорты комплексы Муслимның горурлыгы булган объект. Бирдә барлыгы 300-гә якын от тәрбияләнә. Шуларның 10-сы конкур отлары, тагын 10-сы балалар йөри торган атлар, 6-сы юртаклар. Занимаюсь я с 6 лет. Занимался я в детской юношеской спортивной школе в городе Новосибирске. Вот уже 17 лет я веду свою конную жизнь. Параллельно занимался вокалом. В один момент пришлось выбрать направление конный спорт. Потому что лошади умеют притягивать своей магнитудой к себе. Случайных людей с лошадьми не бывает. С лошадьми работают в основном те, кто готовы посвятить всю свою жизнь животным. Тәҗрибәле тренер җитәкчелегендә яшь җайдаклар от белән идарә итү серләренә өйрәнә, дөрес утыру һәм каршылыкларны узу күнекмәләрен камилләштерә. Даими күнегүләр спортчыларга республика һәм төбәк-ара ярышларда уңышлы чыгыш ясарга ярдәм итә. Это ледниковый период, ганноверский жеребец 2012 года рождения, мой боевой партнер. Мы с ним ездим на всероссийские, международные, региональные соревнования. Он в своем прошлом и по сей день чемпион. Со всех стартов возвращается с медалями и чисто пройденными маршрутами. Выступает по высотам до 130-140 сантиметров. Я прыгала на этой кобыле маршруты и одиночные барьеры. Маршруты 60 сантиметров и 70, а одиночка 130. Ну, она буденовской породы, рыжая. А еще у нее пятнышко есть вот тут, белое. Ее зовут Ремини. Слушается? Да, ей 8 лет. Она 2018 года рождения. Муслим лицейның 9-нчы сыйныфын тәмамлаган Таңсылу Шәрипова Оргамакка 12 яшендә килгән. Ул атлар турында сәгатьләр буе сөйли ала. Монда инде 4-нче ел шөгыльләнә. Бу аңа мәктәптә белем алырга бер дә комачауламый. Аттестатында 4-ле һәм 5-ле билгеләре генә аның. Когда я только перешла к новому тренеру, меня посадили на данную породу. И нам сперва в паре было очень тяжело, мы друг друга не понимали, но со временем мы с ним смогли прыгать. Мы не понимали друг друга. Но в последнее время он начал меня выручать на каждой тренировке, когда я неправильно его поворачивала на барьер. И мне очень радостно то, что в моей жизни появилась именно вот эта лошадь, с которой я нашла общий язык. Һәр от үзенә күрә аерым холыкка ия. Көн саен аларны карау, дөрес тукландыру һәм күнегүләр үткәрү зур хезмәт таләп итә. От белән кеше арасында ышаныч булганда гына уңышка ирешергә мөмкин. Штаб ашатабыз, осларын алабыз, чистартабыз, әбит ашатабыз хәзер. Аларга солы ниләр ясалган кашы бирәбез инде. Әбиткә иттән. Менә бу кашыны ничек кем ясаган? Үзебез ясыйбыз. Аны рецептлар да бармы? Бар инде, ниләр кушабыз, витаминнар ниләр кушып ясалар инде. Комплекс балалар һәм яшүсмерләр белән актив эшли, даими рәвештә ярышлар үткәрә, шулай ук кунаклар өчен экскурсияләр оештыра. Моннан тыш Оргамакта өлкәннәр дә шөгыльләнә. Биредә мөслим өлкәннәр һәм инвалидлар интернат йортында яшәүчеләр өчен анималотерапия дәресләре үткәрелә. Выездка – это высшая школа верховой езды, где обучают дрессуре. Да? Выездка – это прежде всего баланс и гармония между всадником и лошадью. Он очень заводной конь, с очень неожиданно резким характером. В руках он чудесная, милая лошадка, а верхом он настоящий боец. Самое главное для детей, я считаю, это соблюдение техники безопасности на территории комплекса, да, и это четко слушать тренера. Вообще детям это очень нужно и полезно социализироваться с животными. Животные учат не только полюбить, погладить, но и большой ответственности. Приучают к труду и к дисциплине. Оргамак от спорты комплексы чемпионнар тәрбияләү урыны гына түгел, хезмәт, җаваплылык һәм хайваннарга мәхәббәт тәрбияләү мәктәбе. Биредә һәр күнегү, яңа тәҗрибә, һәр чыгыш зур хезмәт нәтиҗәсе. От спорты белән кызыксынучылар өчен Оргамак ишекләре һәрвакыт ачык. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.